Добрый вечер, уважаемые зрители, добрый вечер, уважаемые инвесторы. Сегодня мы проводим вебинар по струнному транспорту, по технологии струнного транспорта. Сегодня у меня вебинар, значит, запланирован на татарском языке. Но, тем не менее, даже вот слайды, которые подготовлены к этой презентации, к этому вебинару, они, в общем-то, достаточно понятны, на каком бы языке ни говорили. Вот. Итак, я перехожу на татарский язык. Вот. Хайырлы кеш. Томаш Ашилар, Хайрли Киш, Йокташлар, Дейминде, Хайрли Киш, Кем Буген Бу Вебинарна Хорарга Кирген. Бизнен Буген Сюз Барашак, Кылла Транспорт Буинча, Кылла Транспортнын Технологиясы Турында Сюз Барашак, Шынки Бу тема бик актуаль бүгінгі күнгі. Бұл компания Skyward Community біздің тілге әйләндіргенде бүтін дүния күк ұйышмасы бола. Вот. Біз бұл краудфандинг майданы, инвестиция майданы, һәм бүгін біз шушылар турында сөз алып барашақбыз. Бу слайдлар Юрий Шавкуненко түзүгөн. Ул инде мына инженер-конструктор, дизайнер и шулук вакытта биздин Skyway таки яки Кук Юлы деген компаниянын инвестору. Хазыр инде күчөбүз биринчи слайдларга. Мына бу рәссамда ну и башта бу бірінші слайдына сөйлерге башлағанша, мен сізге өз қашу, значит, танышырға сіздің білен. Менім есімім Закир Нұриахметов, мен 14-ші елдан берілі шушы компанияның инвесторы. Шуңа көре, бүгін мені тақдим еттілер шушы вебинарын алып барырға. Еж ел элек 1914 елларына рәссам фантаст келешек дүниясын рәсімге түшіріп, мына шушы рәсімні ясап, 200 елдан соң оны нинди итеп көруін сүрәтләгән. Мында біз көрәбіз, мына астағы транспортларына, жер үстіндегі транспортлар нешек юрий, һәм шулык вакытта эстакадалар буенча үстө инде үстө эстакадалар буенча жиңел эстакадалар буенча баш үстүндә хәрәкәт итәчәк транспортларны да фаразлаган. Бу шулай ук автор дөрес бу инде 200 елдан соң була дип фаразлаган ул. Ләкин менә үтеп китте 100 генә ел, 100 генә ел. Шулай ук автор шактый төгәл итеп, җирдә транспортның коллапсы булачак дип төшергән, ансында фаразлаган. Тик ул 100 елга хаталана, чөнки безнең уже безнең битендә бүгенге көнне карасак, безнең бүген мына бүгенге безнең шын барлык юлларда без күрәбез. Мына юлларда шын барлык һәм мына бу уң як рәсемдә дә шушындый безнең көн һәр төрле илләрдә, мына монсы инде Индияга ашаган төрле шушындый хәтәрдә бүгінгі күндегі юллар. Шулай ук, мына порт янында да шушындай үйлешіп тұрған
груз, шулай ук йөк транспортлары порт зоналарында да. Хәзерге замандагы транспортның, хәзерге замандагы транспортның берничә проблемасы бар. Оларның основной ике проблемасы инде. Перегрузка транспортных путей, біздің транспортқа бүгінгі күні жолдар жетмей, оның кеңдігі жетмей, оның ұзынлығы жетмей. Бұл бірінші проблема болып тұра. Жолны сапқа бастырғанда кіші табиғатке қысыла бетінде өтіп кіре, табиғат өзінше өз тұрмышы білен яшы, һәм кішіге өзінше қоршы тұра. Вот. Икінші проблема бұл отсутствие безопасности. Бүгінгі күннің транспортының қорқынышсызлығы, жетмеуі, қорқынышсызлығының жетмеуі. Міне природа, яки табиғат өзінше шушылай кішіге, біз табиғатқа кіреміз бетінде, табиғат өзінше шушылай түрлі-түрлі шаралар білен бізге қарышы тұра. Мұнда енді міне құмның бурелары бетінде, мұнда суныққы міне үстегі рәсімде, үстегі фотода. Мұнда енді міне қар басып кеткен жылларына, қар басып кеткен. Күшейік тағын. Юлны кіші агрессив, дәрт білен бары бір юлны салырға тұрыша бетінде, өзі яшей тұрған дүнияны өтіре башлауын сезмейді. Шынки кіші қолана тұрған яғылық табиғат үшін ағу болып тұра. Ағу болып тұра. Ол міне шушы біздің автомобильлерден шыққан газлары. Міне иманса бетінде табиғатке шушылай пышырануы оның, һәм табиғатның әкімділеп үлуіне кетіре. О, яңадан бір сландқа көшейік. Міне бүгінгі күннің шушындай кіші қолдана тұрған яғылықның табиғат үшін нық зор экологик яғындан нық зор зиян кетіруі көрәбіз. Шынки біздің заманның шираттағы мүхим проблемасы бұл әйләне тирә мұхитның бек қатып шырануы. Заманча міне проблема бұл загрязнение среды была бетінде үшінші проблемасы. Ләкин заманча транспортна электрға міне көшерсәк, электрға көшерук, бұл экология проблемасын хәл итмеяшәк. Чөнки бұл электр топливасы электрға көшсә дә, ул шунда ки машинаны розеткага тоташтыра, ләкин розеткага тоташтырып, без козылма ягулык, яки бу күмер буламы, газ буламы, нефит или атом буламы, олар барса да козылма ягулыкта эшләүче һәм шулай ук әйләнә тирә мөхитне пычратучы электростанцияларга тоташалар. Келіп тұған хәлдән шығу юлларының бірсі энергия азырақ қолданыла тұрған машиналар болдыру. Тағын слайдын ашайық. Яки зор расход энергиялы машиналар біздің бұл проблемаларына решать итмей, бұл проблемаларына шолық күйіне қалдыра. Дөртінші проблема шулай етіп, дүртінші бұрыш енді проблема энергия шығымын нешікті кеміту. Түрлі елларда, түрлі асуллар білен
кешеләр җир өсте үслегеннән югарырак, чокыр чакырлар, елгалар, урманнар буенча юллар салу белән проблема булмаган икенче дәрәҗәгә күтәрелергә тырышканнар. Менә монда без инде күрәбез икенче дәрәҗәдә өскә күтәрелгән транспортларны. Менә уң якта инде бу как монорельс дибез бит инде. Монсы инде менә монда өскә күтәрелгән массив трекләргә куелган, күрәсез, менә зур массив трекләргә куелган шул ук жол курылмасы, ләкин гаят зур матди чыгымнар чыгарырга кирәк. Бу экономикадан бик чыгымны икәнен күренеп торабыз инде, күреп торабыз монда. Узган гасырда бу менә узган гасырда Германияда аяклары аска таба каратып, әй үскә таба каратып, менә үскә таба каратып ясаган юл төзергә омтылышлар булды үткән гасырда. Безнең көннәрдә инде Кытайда менә монда тоже трамвай битендә, Кытайда да шулай түбәдәге тәгәрмәчле трамвай, моның тәгәрмәчләре менә түбәдә. Шушы җир өсте трамвайдан җир өстенә урыннар аз булуы белән генә аерылып тора. Әмма бу бердән бер аерма. Бүтән аның аермалары, үстенлекләре бүгенге көнгә юк. Фуникулер. Фуникулер менә сул рәсемдә бу фуникулер битендә. Ул һәм аркан юллары күрәсез, канатная дорога була битендәме? Менә уң рәсемдә аларның үз двигательләре юк. Шуңа күрә аларның аркан белән тартып ташыйлар. Һәм мөстәкыйль транспорт була алмыйлар бүгенге көнгә. Аңа мустахил транспорт була алмагачтан аларның чыгымнары да күп. Тагын бер слайдны карайык. Мы создаем транспортную инфраструктуру отрасль по потенциалу, не уступающей таким отраслям, как авиационная, железнодорожная, автодорожная. Бу инде генераль конструкторская Кук Юла конструктора, генераль конструктора Анатолий Юницкийның сүзләре. Аның цитасы. Без инде айрым транспорт не генә түгел, целый отрасль. Шул ук авиация, железнодорожный транспортка кен булмаган транспорт төзибез деген цитасысы. Менә рәссам фантаст фаразлаган транспорт бүгенге көнне шушылай күренә. Җир өсте транспорты, ягъни икенче дәрәҗәдәге транспорт дип атала. Аның менә төрле-төрле рельслары да булуы да мөмкин. Тартым кылларына кеше күптән файдалана. Менә ул музыкаль инструментта да кыл ларына файдаланалар битенде. Шуннан соң менә тартып куйган монда актер или артист цирка диеек әйме, менә шушы нык тартылган җиптән или тростан бара һәм ул үзелмәй дә нык куаты, нык чыдамлы була. Менә мондый тартылган кыллар. Монда инде кыллы транспортның юл структуралары шундый ук принцип белән эшләйләр. Күрәсез, менә монда бу гибкая трасса дип атала, яки сыгыла торган, татарча була бит, сыгыла торган трасса. Менә шушыннан безнең транспортные средства йөри.
қарасақ, екінші слайдта көрәбіз көпір. Көпір ол вантларда көрәсіз тұра. Вантлар білен заманша көпірлеріне тұтушы вантлар. Мұндай көпірлер бік көп енді, бік көп кін әжерді бар. Олар қыллы ел структурасының негізі болып, қызмет ителі. Шушы міне вантларға, вантлар енді. Мұндай структураның іш схемасы, міне көресіз, мұнсы опора, бірінші опора, екінші опора. Оларының арасында шулай рельс, рельсінің ішінде енді қыллы қыллар көресіз, міне. Бұл как раз рельсінің кесіліші шушылай көріне, міне рельсінің башы, ішінде қыллар, қырлар, оның корпусы, һәм ішінде енді корпус, ішінде шушындай специальный раствор, раствор білен наполнитель. Көшейік екінші неге. Үш мүмкін болған юл вариантлары бұл, міне, значит, ярым қаты, или полужесткий дейбіз русша енді, ярым қаты, значит, һәм, міне, мұнсы енді қаты структурасы, структура әйіне, міне, мұнсы сығылмалы, сығылмалы трасса, көресіз. Шушы барлық бүтін трассаларда барса да біздің Минскедан ирак болмаған Марина Горка деген шәһәрде түзілген демонстрация, сертификация һәм шул майданда, майданда бұларның барса да бар, бар түрлісі де. Олар барса да сертификация өткен һәм онда енді міне біздің транспорт шаралары түрлі-түрлі трассаларда шында испытаниялар өтелер, испытания өткеш көрсету, демонстрация да бұла. Еуропа қаты, міне мұнсы енді қаты трасса. Қылы технологиялар авторы һәм генераль конструкторы Анатолий Эдуардұлы Юницкий әлігі бұл проект үстінде 40 елдан артық ішілеген. 40 елдан артық. Қылы транспорт заманша дүния проблемалары рәуішлі қал іте ола. Неші, ненде рәуішлі? Не рәуішлі қал іте оласың? Міне, артық экономиялы двигательлер, міне мұнда, артық экономиялы двигательлер. Әйе, әлбәртті, тек мұнда, шоны да еске тұтарға керек, зор тезлік білен яғылық шығымының түп проблемасы, хаваның қаршылығы. Қылы транспортта, алар жер үстінен көтәрілгестен, екінші дәрежеге көтәрілгестен, қылы транспортның қаракет еткенде, қаракет ету составының жер үсті турбулентлығы білен проблемалары йоқ. Әгер де енді мұна үстерге уникальный супер аптекаемый дейбіз корпусларында әлік мүмкін болмаған аэродинамик көрсеткішлерге ерешерге мүмкін шушы мұна транспортта. Мұна көресіз, олар енді оларының астында мұнда хава хауа өте, һәм шуңа күрә мұнда жер үсті турбулентлығы шықмай, болмай, олар не возникает дейбіз әймә. Екінші дәрежеге транспортның екі түрінің есеп-хисап мағлұматларын қарап өтейік. Міне, бұл фотода енді, бұл фотода, бұл слайдта біз көреміз бір шушы қуаты трассы дейбіз, қуаты трассыда екі түрлі
транспортна. Үстәге транспорт, ну, шәһәр-ара транспорты, шәһәр-ара транспорты тиз, зур тизлекле транспорт, высокоскоростной, междугородний менә. Вот, астагы транспорт, монсы инде шәһәр-ара, шәһәр-ара түгел, шәһәр эчендә, шәһәр янында, пригородный или городской дибез шушы транспорт менә. Ул, алар икесе дә шушы бер куаты эстакадада, куаты структуралы юлда йөрияләләр. Иң еш бирелә торган сорау, бу җир өстендә күтәрелгән пассажирларның куркынычсызлыгы ничек тәэмин ителә дигән сораулар барлыкка килә. Инвесторларныкы да һәм шулай ук килгән менә демонстрацияга килгән тамашачыларның да. Менә безнең генераль конструктор, монда Анатолий Эдуард улы Юницкий үзенең чыгышлары вакытында һәм иң беренче шушы кыллы транспорт безнең бу дедушка дисәк була инде, Озера дигән шәһәрдә булган 2000-нче елны булган эстакадада менә ЗИЛ-131 беренче күтәрелешен ясай, беренче демонстрация үткәрә менә шушы фотода күрсәтелгән. Һәм менә безнең дүртенче проблема – это большой расход энергии битендә, большой расход энергии. Менә монда бу слайдта күрсәтелгән безнең коэффициент аэродинамического сопротивления. Әгәр дә автомобиль җирдә икән, аның җир өсте турбулентлыгы һаваның менә шушылай аның каршылыгы коэффициент x белән күрсәтелә, аның каршылыгы менә 0,4 болса, әгәр дә менә без инде безнең модульны эшкә күтәргәчтән жил монда свободно күчә, анда турбулентность булмай, һәм менә бу коэффициент күрәсез 0,65, яки бу 0,4-дән 0,65 берничә тапкыр, берничә 4-5 тапкыр кәмерәк. Бу инде шушы менә безнең зур алдынгылыкны күрсәтә. Алдынгылыкны. Менә бу слайдта күрсәтелгән ике төрле монда модуль дейік, әмінә бұл юникар, 14 кішілік, аның 14 кішілік юникар. Сағатына 100 километр сағат білен бара, сағатына 100 километр, һәм шул вақытны бір пассажырға расход топлива дейік, расход топлива 0,12 килограмм, яки 120 грамм гына була бер пассажирның 100 километрга хәтле илткәчтән 100 километрга аның бер пассажирга расход 120 грамм топлива ача. Әгәр инде менә 6 кешелек бу шәһәр аралы транспортка утырып җибәрсәк, без аларны ул вакытта 6 кешегә, притом аның менә CX яки жер үсті турбулентлінің сопротивлениесінің коэффициенті көрәсіз. Ол вақытта 500 км сағат білен бара, 100 км жеріне өткенде әр бір пассажирға 1 литрдан да кәмірек, 1 литрдан кәмірек расход топлива көрәсіз. 1 литрдан да кәмірек.
Менә безнең транспорт шулай өстән йөри бит инде. Һәм пассажирларның куркынычсызлыгы ничек как обеспечивается безопасность, дип сорайлар, яки куркынычсызлыгы ничек тәэмин ителә? Менә монда безнең инде схемада бу слайдта күрсәтелгән чыгышсыз менә мотор колесо, мотор колеса күрәс, ә менә противосходная система. Ул ике яктан, ике жушындый система, яки чыгышсыз күчмә системасы күрсәтелгән. Ул хәрәкәтне ышанычлы контрольдә тота, һәм безнең йөрү чарасы, яки модуль, Unicar мол, или икенче төрлесеме, ул рельстан берничек тә чыгып китә алмый, һәм күчә алмый. Заманча юл салганда, әгәр дә менә автомобильләргә битендә әлеге юлларны салганда бик күп зур грунт массаларын күчерергә туры килә, күрәсез. Һәм хәтта зур тауларны менә үткәндә шартлатырга кирәк була. Кыллы җир өсте транспорты бу проблемалардан азат ителгән. Чөнки аңа ал бернинди тауда тау булса да, чокыр булса да, шуннан соң икенче төрле су булса да, аның бернинди дә нине үтәргә бу проблемалар аның өстендә булмый. Чөнки алар җиңел абсолютно үтелә. Менә бу таблицада инде чагыштыру характеристикалары карайык игътибар белән. Безнең транспорт күрәсез менә яшел төстә, яшел төстә. Менә капитальные затраты, монсы инде строительствога, айна строительствога. Иң зур капиталь булган чыгымнар без менә монда күрәбез. Бу маглев, то есть магнитная левитация поезд, аның иң зур шығыма экономик яқтан бик менә монсы инде икенче транспорт күрсәтелгән, бу монорельс дип атала, монорельс күрәсез, менә аның шығыма икенче урында. Аннан соң китә автомобильный транспорт, күрәсез, автомобильный транспорт үшінші орында, һәм дүртінші орында поезд. Ә инде күк юлы, яки Skyway десәк, аның шығымы, күрәсез, иң кіші. Шуннан соң қарайық эксплуатационный расходы, яки эксплуатация иткәндә, бу юлны эксплуатация иткәндә нинди расходлар була. Монда инде иң беренче орында, опять же, шушы маглев, магнитный транспорт по принципу, который движется на магнитной подушке, девиз, или магнитной левитации, да, и икенче орында, опять же, менә бу капитальный затраты да деген күрсәтелгән монорельс, өченче орында автомобильный транспорт, дүртенче орында железнодорожный, һәм бишенче орында иң бәләкәй генә затрат расходлар белән, бәләкәй генә чыгымнар белән безнең Skyway транспорты. Хәзер инде карайык энергия куллану буенча иң зурысы монда менә иң беренчесе бу күрсәтелгән бит инде безнең электровозы, да? А юк, бу электровозы, трамвай, троллейбуслар. Шуннан соң маглев, аннан безнең кала по расходу энергии өченче урында авиационный транспорт, авиация транспорта. Алар икесе примерно автомобильный транспорт белән авиационный транспорт примерно бер урында.
bir türlürek примерно расход аларның алардан кәмерәк расходлай железнодорожный транспорт яки иң озакы безнең опять же экономичный дейік, экономичный яме һәм экономик яктан нык әйбәт булганы бу безнең икенче дәрәҗәдәге транспорт яки күк юлы Skyway. Пропускная способность. Пропускная способность, манда, значит, железнодорожный транспорт, мне курясис. И кенчурн, да, знам, да, так, маглиф, мне все, манда, оттанок полный, конечно. И инзур, значит, знам, манда, производительность или способность, без нам, Skyway, который киля курясис. Менә бу инде пышырату, тирә-якны пышырату буенча иң зур, беренче урында бу автомобиль транспорты, автомобиль. Икенче урында инде монда железнодорожный транспорт, аннан соң кала өченче һәм дүртенче алар икесе бер примерно шушы Маглев һәм монорельс менә болар инде примерно безнең транспорт экологик ягыннан иң чиста транспорт булып бүгенге көнгә. Хәзер инде карайық, куркынычсызлыкмы яки аварийность. Иң зур аварийность бүгенге көнне автомобильный транспортта. Монда безнең ел сайын миллионнан артык кеше һәләк була бу автомобильный аварияларда. 15 миллионга якын кеше инвалид булып кала менә бу һәр бер елны. Икенче урында монда, значит, железнодорожный транспорт, шуннан соң өченче урында бу безнең скорее бу канатный дорога микәнни, канатный, похоже, дорога, канатные. Метро Маглев, ага, мне Кабликар, да, бу канатная дорога. Канатная дорога, очень чёрнда по аварийности. Далее, значит, мы знаем, железнодорожный транспорт, курасис, железнодорожный транспорт. Вот. И самый-самый кэмбулган, яки с хухнышызлык бойынша иң бірінші, иң әйбәт транспорт безнең Skyway. Skyway транспорты. Хәр инде тагын бер менә бүгенге көндә безнең компанияның пассажирларны ташу өчен берничә төрле пассажирлар тоже берничә эшләнмәләре бар. Бу, значит, Univind, менә ике кешелек кенә ул Univind, 150 километр аның хәрәкәте. Тагын ике кешелек кенә Unibike, Unicar, менә бу 6 кешелек аның Unicar, менә монсы 18 кешелек Unicar, менә 14 кешелек Unibus, менә Unibus, монсы инде 48 кешелек. Һәм тагын бер юнибус, монсы инде шәһәр ара юнибусы. Болары барсы да между, то есть городской транспорт, яки шәһәр эше, шәһәр кыры транспорты, шәһәр эше транспорты. Шулай ук инде менә супер легкий трассадан йөри торган юнибинт, ул авылларга да йөрергә мөмкин. Авылларга да, яки бәләкәй булган авылларга, кеше әз йөри торган, пассажирлар әз йөри торган авылларга йөри торган менә Unicar. Монсы инде безнең высокоскоростной тиз шәһәр ара транспорты, 6 кешелек менә бу бүгенге көнне. Шулай ук йөк машиналары да, йөк машиналары 4 төрле йөк машина, монсы Unicon дип атала, бу зур диңгез
контейнерларын үйртә торган Unicode менә аның тизлеге яки скорость 120 километр белән бара. Һәм менә тагын бар Unitrack. Вот. Мансы инде как подвесной был вчера бетінде айма. Вот. Подвесной, навесной. Мене таган бір түрлі Unitrack. Мене мансы сыпущий грузны алала. Хам шулайок. Штучный грузны да алала. Хам шулайок. Unitrans. Бонсы инде как транспортер лентасы кулык болған Unitrans деген транспорт мансы. Шулай ук сыпучы грузларына күшіре бір жерден екінші жерге. Міне шындай ек машиналары да бар. Бүгінгі күнде олар енді оларына көріп те біла, хам олар білен. Міне бұл арасында көрсеткен түрлі-түрлі вариантлар. Қойдан ері, хам олар біне үстен ергештен екінші харакет итүче икенче чараларга берничек тә каршы килә алмыйлар һәм аларга мешәт итә алмыйлар. Шуңа күрә әмин монда инде диңгез үстеннән бу күчерү йөкләрне күчерү чаралары күрсәтелгән. Базарга чыгар алдыннан бигрәк тә кешеләрне ташу белән бәйле транспорт чарасы бик күп тест сынаулары узарга тиеш. Хыллы транспорт сынауларына үтте һәм дип раслы документлар менә монда сертификат күрәсез. Бу орган по сертификации значит бирген безнең сертификатлар менә. Мне мында тоже шуша кызлы транспорт технологиясы Америка Кушма Штатларынан алып Кытайга кадәр 18 илдә 83 патент алды. 83 патент алды. Төрле-төрле илләрдән шушы үзебезнең транспортларга. Һичшиксез мындай Титаник эшне рекордлы кыска вакыт ичендә башкарып чыгу мөмкин түгел бер кешегә. Шуңа күрә Минскида, Белоруссияда, Минскидан ерак түгел инде, ну Минскиның үзендә дә Юницкий стринг технология компаниясы төзелде. Һәм 2019 елда компанияда меңнән артык югары квалификацияле белгечләр эшли. Менә сез монда безнең офисны күрәсез. Офис бу бер генә офис түгел, хәзер уже берничә офис. Буларның эш бүлмәләре шулай. Менә алар инде үзләренең әңгәмәләрен алып баралар. Үз производствосында 11 төрле катлаулы машина йөк һәм пассажир шәһәр һәм шәһәр ара тиз йөрешле һәм югары тизлекле машиналар проектланган һәм җитештерелгән. Менә бу инде производственная база күрсәтелә. Берничә корпус менә монда безнең производственная базаның. Монда инде конкретно менә цехлар. Эш вакытында цехларда эшләү югары квалификацияле эшчеләр, специалистлар эшләгәне күрсәтелгән. Слайдка кушаек яңа.
Минскидан ерак түгел, бірінші сынау, сертификация, демонстрация майданшаға орнашқан. Міне оның бұл экотехнопарк деп атала. 2015 жылдан берілі шушы жер 36 гектар примерно. Міне шушы жер ұшышында, енді міне біздің түрлі-түрлі болған трассалар, сығылмалы трасса, шыннан соң ярым қаты, хам қаты трассалар біне шушында. Ел сайын бұл майданға, шушы майданшыққа экофест вақытында мүңлеген инвесторлар жиыла, олар өз көзлері білен қазанышларыны көрелер, көрерге келелер, бұлғанның шынбарлығына шанырға тілейлер, әм мұна шушы бұл фотолар енді шушы экотехнопаркта, значит, бұл үшленген, түшірілген, бұл 19-шы ел, 2019-шы еліна түшірілген фотолар. Шулай біздің бүгінгі күнінде енді Минскідағы Марина Горка деген шәһәрдегіне түгіл. Бұл демонстрацион майданшықлары міне Шарджадағы Skyway инновацион үзәгі, бұл фәнни жетештіру кластері болып тұра. Яқын күн шығыш һәм Азия базарына шыққанда Skyway компаниялары түркімінің аванпласты болашақ. Бұл міне Шарджадағы біздің көресіз міне мұнда нелер трассалар, уже міне бірінші трассалар көресіз. Міне мұнсы экодом міне мұнда зорырақ айтып көрсетілген. Мұнсы болашақ университет. Бұл шушы отырысылға, шушы транспорт отырысылына, енді мұнда білгішілер шағашақ, оқияшақ, хам шағашақ. Әміне енді біздің трассалар біне мұнда көрсетілген. Бүгінгі күні онда зор түзіліш бара, хам күз күнірек, міне елінің озағындарақ, ойлайым, ол түзілішлер бітешақ, тәмамланашақ, хам біздің компания, бүтін дүния транспорт базарына шаға-шаға алла берсе. Міне бұл как раз Шарджадағы үшленген, көресіз мә реальный фото айна, Шарджада 19-шы еліне үшленген фотолар. Ондағы трассы міне бұл сығылмалы трассы, гибкая трассы, көресіз. Міне оның шушы бұл сығылмалы трассы 26-шы октябрда хәрәкәтләнде, то есть бу эшләй башлады дийек, шушы трасса. 26 октябрьдә 2019 елның. Менә монда инде бу слайдта безнең күрсәтелгән компаниянең планнары транспортлыгына эшләү түгел, экологик йортларда төзергә. Шулай уникаль, оңдырышлы үзлікләрі болған, оңдырышлы үзлікләрі болған жер проектлары да бар. Міне бұл шушы жерлеріне, міне үйінің төбелерінде де қолданырға мүмкін деп көрсетілі. Көресіз міне мұнда үй, мотор экологик үй оның үстінде, оның төбесінде. Міне шушындай яшыл бақша боларға мүмкін. Мұның үшін енді біздің шушы Марина Горка деген шәһәрде мәхсус лабораториялар бар. Олар шушы мәсәләләрне шешәләр. Шушы мәсәләләрне шешу үстінде ішлейләр. Ну, оларына түгіл, һәм енді тағын әлбеттә линиялы шәһәрләр, линейные города, күрәсез менә бу рәсемдә, бу фотода, бу монтажда дейек. Бу шәһәр төзелешендә тоже
яңа сөз бетінде архитектура, строительство, отрасльларында бұл яңа сөз. Шушындай үйлер линейный город, линиялы шәһәрләр төзу. Менә бүгінгі шушы нинди нәтиҗә ясарга була шушыларны, шушы слайдларны карап бетергәчтән. Без инде нәтиҗә ясайбыз, что Skyway, яки Cook транспорта, икенче дәрәҗәдәге булган транспорт, ну, беренчедән инновацияла, беренчедән дә, он инновационный. Шуннан соң җир өстендә битендә җир өсте транспорта, тиз йөрешле, менә бүгенге көнне шәһәр ішінде 150 километрлы скорость, или 100 тизлік дейік, 150 болмаса, 150 километрға қадар болған тизлік, бик зор тизлік бетінде ол пассажирлар үшін. Онан соң именно, то есть безопасный для пассажиров. Наймы. Экономиялы, нақ экономиялы, бүтін түрлі, біз ол характеристикаларына қорадық бетінде, екінші түрлі транспортлар білен чуағыштырып, и һәр вакытта Skyway транспорты безнең иң яхшы транспорт булып күренде. Үзенең характер техника экономический характеристикалары белән. Легко интегрируемый, то есть бу инде любой городта, любой шәһәрдә аны төзеп була дигән сүз. Аның төзергә аның шара бар дигән сүз. Ну, и может быть самый необходимый, самый нужный, хэм ин мхиме, бо транспорт экологически чистый. Экологике агнан ин зор, ин яхшы транспорт нинде бо. Кеше турында, хэм біздің планетабыз турында ойгартушы, ойлаушы, ойлай тұрған транспорт болып шаға. Менә шушының белән минем информация тамам. Тамам. Хәзер инде менә монда безнең күрсәтелгән безнең үткән еллар 2014 елдан алып менә 13 этапына үтеп, хәзер без инде 14-нче этапка кердек, 14-нче этапка. Һәм безнең бу уже эш тәмамланып бара. Шуңа күрә әйтәсем килә, бүгенге көнне менә төрле-төрле инвестицион пакетлар бар. Бу пакетларның дәрәҗәләре төрле дигәндәй. Вот, хәзер инде мин сездән сораулар бирүегезне сорыйм. Рәхим итегез, сұрауларыңызны язығыз. Сұраулар болмаса, зор рәхмәт, келген үшін, иқтибарыңыз үшін зор рәхмәт.